Асылыш. 5-нче бүлек. Унан һуң мин тәхеттә ултырусының уң кулында, эске яктан да, тышкы яктан да язылган 7 мисәт тугылган язу төргәге күрдем. Шулай ук Мисәттәрен алып язу төргәген асырга кем лайыклы? Тип яңгырауыклы тавыш менән кычкырган кодрәтле фәрештәне күрдем. Әмма күктәлә, ердәлә, yer астында ла был язу төргәген бер кем дә аса һәм исен карай алманы. Язу төргәген асырга һәм исен карарга лаеклы кеше табылмаганга, мин бик нык иланым. Шунда акакалдарның береһе миңа былай тине: Илама, бына Яһүдә нәселеннән булган арыслан, Давыд тамырынан үсеп сыккан Хабак иңеп сыкты. Язу төргәгенең 7 мисәтен куптарып, уны аса алыр. Шунан һуң мин 4 янияһе уратып алган тәхет һәм акакалдар араһында торган бәрәсте күрдем. Ул салынган һымак ине. Уның 7 мөгезе һәм 7 күзе бар. Булар иһә Алланың бөтен ергә ебәрелгән 7 рухы. Бәрәс килеп, тәхеттә ултырусының уң кулындагы язу төргәген алды. Ул язу төргәген алгач, 4 янияһе һәм 24 акакал бәрәс алдына йөз түбән куланы. Уларның һәр береһендә арфы һәм хуш еҫтәр кушылмаһы, ягъни изгеләрдең дугалары тултырылган алтын кәсә ине. Улар яңа йыр йырланы. Һин язу төргәген алырга, уның мисәттәрен куптарырга лайыклыһың. Чөнки һин курбан итеп салындың. Үзеңнең каның менән һәр кабиләнән һәм телдән, халыктан һәм милләттән кешеләрне Алла өчен атып алдың. Уларны Аллабызга хезмәт итү өчен батшалык һәм руханидар иттең, һәм улар ердә хакимлык итәсәк. Мин янияләре һәм акакалдар тәхете тирәһендә бик күп фәрештәләр күрдем. Улар меңәр тапкыр меңәр, исәпһез-хисапһыз күп ине. Улар яңгырауыклы тавыш менән былай тине: Салынган бәрәс, құдрәт һәм байлык, тәрән акыл һәм куәт, хөрмәт һәм дан, һәм дә мактау алырга лайыклы. Күктә һәм ердә, yer астында һәм диңгездә барлык яратылгандарны күрдем. Һәм унда булган бөтен нәмәнең Тәхеттә ултырусыга һәм бәрәскә мактау, хөрмәт, дан һәм құдрәт мәңгенән мәңгегә булһын дип әйтүләрен ишеттем. 4 янияһе Амин диләр ине. Аксакалдар иһә йөз түбән капланып сәждә кылдылар.